Бисмилла, альхамдулилла. Салату вассаламу аля расулилла. Ахирәт дәресләрен дәвам итәбез. Э, без сезнең белән тукталдык. Кол хатын үзенең хуҗасын тудыра дидек. Шулаймы? Әйе. Э, бу хадис Гомар ибн Хаттаб радиаллаһу анхудан килә. Чөнки һәрбер хәдис э, ул хәдис җыентыгында килә, кем аны безгә риваять кыла, кем аны ишеткән. Шуңа күрә бар хәдисләр аны бер кешедән килә, ике кешедән, ун сәхабәдән килә. Э, һәм менә шушы хәдис, ул Җәбраил хәдисе дип атала. Озын хәдис ул, без аны бөтенләй үтмибез. Э, Гомар ибн Хаттаб радиаллаһу анху тапшыра, бер вакыт без ди, бу хәдисне укыдыкмы без юкмы узган дәрестә? Исемен генә яздык бит, име? Э, бер вакыт без ди, сөекле пәйгамбәребез белән җыелып утырганда безгә бер ир килде ди, ир кеше ди. Аның ди чәчләре һәм сакалы кара гына дими, кап-кара иде ди. Кап-кара иде ди. Ә өстендә кигән күлмәге ап-ак иде ди. Ап-ак иде. Ул бит инде элек күлмәкләр озын булган, шулай бит? Ап-ак иде һәм э, арабыздан беркем дә аны танымады ди. Димәк, бу э, андагы кеше түгел, шулай бит? Ләкин күлмәгендә сәфәр эзе юк иде. Сәфәр әсәре юк иде. Ни өчен мин моны әйтәм инде? Хәдистә шулай килә. Чөнки э, ул бит инде, димәк, читтәге кеше. Ул болар тирәсендә түгел. Ә икенче яктан карасаң, ул читтән килгән булса, аның күлмәге нишләр иде? Тузанланган булыр иде, чөнки элек машиналар юк, юл юк, ком. Сәфәрдә кешенең нәрсә? Күлмәге э, керләнергә тиеш. Ләкин күлмәге ди, сакалы кап-кара иде ди, ә күлмәге ап-ак иде ди. Бездән аны беркем дә белмәде ди, ләкин сәфәр эзләре дә анда күренмәде ди. Ул килеп сәлам бирде ди һәм сөекле пәйгамбәребезнең кырына утырды ди. Һәм пәйгамбәребезнең э, тезләре, ботлары аның аныкына тиде ди. Ягъни ул инде терәлеп утырган пәйгамбәребезгә. Һәм шуннан соң ул сорау бирә башлады ди. Бу хәдистә килә инде нәрсә ул ислам? Кемгә сорау бирә? Пәйгамбәргә. Ә пәйгамбәребез нишли? Җавап бирә. Ә, пәйгамбәребез җавап бирә, аннары соң ул әйтә, дөрес әйттең ди. Дөрес әйттең ди. Үзе сорау бирә, үзе пәйгамбәребезнең җавабыннан соң дөрес әйттең ди. Нәрсә ул ислам, нәрсә ул иман, нәрсә ул ихсан ди һәм э, дөнья кайчан бетә ди. Дөнья кайчан бетә ди. Пәйгамбәребез нәрсә дип җавап бирә? Соралучы сораучыдан артыгын белми ди. Ягъни соралучы кем? Пәйгамбәребездән сорадылар, ә сораучы шушы кеше. Э, мин синнән артыгын белмим ди. Артыгын белмим ди. Ә аның галәмәтләре нинди ди? Дөнья бетер алдыннан нинди признаклар, нинди галәмәтләр була ди? Э, шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, кол хатын үзенең хуҗасын тудырыр ди. Кол хатын үзенең хуҗасын тудырыр ди. Һәм син күрерсең, ялан тәпиле, ялан аяклы э, сарык көтүчеләре ди, алар үзара биек-биек биналарда узышырлар ди. Кемнең бинасы озынрак була дип әйтә инде. Менә бу хәдис Сахих Муслимда килә. Э, соңыннан тагын сораулар бирә дә, ул китеп бара. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, беләсезме бу кем ди? Шуннан соң инде сәхабәләр белмиләр, исемен дә, үзен дә белмиләр. Э, Аллаһ һәм илчесе хәерлерәк белә дигәч, э, сөекле пәйгамбәребез әйтә, бу Җәбраил фәрештә ди, сезгә динегезне өйрәтергә килде ди. Үз динегезне өйрәтергә килде ди. Бу хәдистән инде бик күп гыйбрәтләр алына. Хәтта, мәсәлән, э, теге кызым сиңа әйтәм, ничек диләр әле? Киленем син дә тыңла. Ягъни бу бит инде Э, бер заман сахабәләр курка башладылар пәйгамбәребезгә артык сорау бирергә. Чөнки э, иң беренче йөдәтеп бетерделәр, туйдырып бетерделәр, өенә киләләр, кич белән, төнлә киләләр. Аллаһ Тәгалә әйтте, борчымагыз диде. Борчымагыз, тавышыгызны чыгармагыз, күтәрмәгез дигәч, бөтенләй куркып калдылар. Ә бит хәзер бит гыйлем алырга кирәк. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә Җәбраил фәрештәне җибәрде кеше сурәтендә. Ә фәрештә Ул дөньяга килә икән, ул фәкать кеше сурәтендә генә килде фәрештәләр. Алар үз сурәтләрендә килмәделәр, пәйгамбәребез генә э, берничә мәртәбә Җәбраилне хакыйкый сурәтендә күрде. Ә болай э, фәрештәләр һәрвакыт дөньяга килсәләр дә, алар яки бер фәкыйрь хәлендә, яки бер авыру хәлендә, яки бер мескен юлда сорап торучы хәлендә килде һәм менә монда инде ул шушы ир кыяфәтендә килде. Җәбраил э, Мәрьямгә нинди хәлдә килде? Кем белә? Мәрьям янына килә бит, э, син э, Гайсәне туйдырачаксың, тудырачаксың дип. Шулай ук бер ир хәлендә килде. Шуңа күрә алар инде кеше хәлендә килә. Һәм ул сорау бирде, пәйгамбәребез җавап бирде. Махсус, башкалар ишетеп торсыннар өчен. Шулай бит? Хәтта бу хадис безгә риваять итеп калды. Менә шуңа күрә монда э, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи безгә кыямәтнең ике галәмәтен әйтте. Беренчесе, кол ана үзенең хуҗасын тудырыр диде. Кол ана үзенең хуҗасын тудырыр диде. Монда инде аны төрлечә төрле мәгънәләрдә әйтәләр. Әйтәләр инде кол хатыннар күп булыр дип тә килә инде. Һәм алар балаларын тудырырлар. Ә аларның балалары колдан туса да, алар бөек дәрәҗәләргә ирешерләр дип әйттеләр. Бөек дәрәҗәләргә ирешерләр дип әйттеләр. Аннары соң инде бар, мәсәлән, э, шундый аңлатма, мәсәлән, бәлки шундый фәкыйрь, мескен гаиләдәге кеше, ул инде олы хуҗа булып китергә мөмкин диделәр, шундый мәгънәне дә. Ә болай инде болай карасаң, хәтта э, әйтергә була, Мәсәлән, дөнья бетер алдыннан балалар әти-әнигә хуҗа була дигән әйбер дә бар инде, шулай бит? Мәсәлән, бүген без күрәбез, инде күп гаиләдә э, ата-ана, әби-бабай балаларының нәрсә? Э, коллары булып яши инде, шулай бит? Мәсәлән, бар кайвакыт бик зур җитәкчеләр, бик зур җитәкчеләр бар. Мәсәлән, бөтенесе калтырап торалар каршында. Бөтенесе аларның хәтта күзләренә карарга куркып тора. Ә бәләкәй генә оныгы шул э, бабайны, мәсәлән, фәлән зур җитәкчене селкеп кенә йөртә, мәсәлән, бабай тегене бир, бабай моны бир дип. Менә шуңа күрә ул инде әти-әнинең э, ихтирамы, хөрмәте бетә балалар каршында дигән мәгънәне дә бирә, чөнки э, чыннан да ул бит инде күп әти-әни баласына кол булып, теге нәрсә әйтер микән, нәрсә эшләр микән дип э, э, чабып йөри инде хезмәтчесе булып. Ул да бар инде. Чөнки элек андый булмаган. Элек, мәсәлән, э, әгәр дә сахабәләр заманын алсаң, ул бездә сәер инде ул ха. Мәсәлән, элек әти-әнинең күзенә карамаганнар беркайчан да. Бала, мәсәлән, ул ир кеше, таза, сәламәт ир-ат, Мәсәлән, ул беркайчан да атка утырып әнисе белән сөйләшмәгән. Мәсәлән, атка утырып, болай иттереп әнисенә беркайчан да карамаган. Ул нәрсә булган? Ихтирамсызлык булган. Ул э, ул э, хәерсез эш булган. Шуңа күрә ул атыннан төшеп сөйләшә торган булган. Мәсәлән, бүлмәгә әти-әни килеп керсә, э, бала беркайчан да утырмаган. Ул баса торган булган. Менә без бит инде э, теге бар, мәсәлән, совет мәктәпләрендә укытучы керә, балалар баса, мәсәлән. Шулай бит инде. Укытучыларны без әлбәттә хөрмәт итәргә тиеш, ләкин әти-әни э, хөрмәте зуррак. Шулай бит. Ул мәсәлән, атасы килеп керә, ул диванда бот күтәреп ничек яткан, ул селкенми дә. Әле әтисе шунда берәр урын эзләсә, тында теге берәр почмакка барып утыра инде. Ул бит инде дөрес түгел, дөрес түгел. Шуңа күрә ул нәрсәләр бар. Мәсәлән, минем үземнең бик каты шулай теге күңелне әрнетә торган әйбер никахларда. Без бит инде хәзрәтләрне никахларга күп йөртәләр. Мәсәлән, никахта кайвакыт без бер бер нәрсә миңа ошамый, түрдә әти әти-әни түгел, ә күп вакытта егет белән кыз утыра. Мәсәлән, мин э, бардым, бер-ике тапкыр булган бар Үзбәкстанда. Миңа нәрсәсе ошады, туйда без яшьләрне күрмәдек. Һәм сорагач, яшьләр каясың дигәч, түрдә утыра ике әти. Ә тегендә башка залда түрдә утыра ике әни. Ике кодагый, монда ике кода утыра. Бөтен бүләкне шулар җыя. Бездә инде аптырадык та, анда безнең күпмедер акча бар инде. Уйладык, уйладык та инде аталарына бирдек инде. Болар утыралар, рәхмәт, рәхмәт дип теге дога кылып утыралар. Ә яшьләр юк. Ә кая соң дигәч, ә ул кая шунда плов ташый. Без әйттек, ә нигә түргә утырмыйсың? Яшәсен әле ди, күрсәтсен ди. Аннан утырыр ди. Мин гел әйтәм никахларда. Мин әйтәм, сез түргә, ник түргә утырганыгызны беләсезме? Ну, яшьләр инде без ди, ниләр бит ди. Теге главныйлар, мин әйтәм, сезгә авансом утыртканнар. Авансом бу сезгә. Яшәп күрсәтегез, мәйтәм. Ә иң хөрмәтле кешеләр сезнең менә кырда утыралар. И тагын нәрсәсе бар, теге никахта бит инде сорыйсың кызның әтисеннән, син кызыңны бирәсеңме дип. И табышканнар инде, ярар инде, теге монда вообще әти ни при чем. Әй, ул бит дөрес түгел, ничек ул бит ата, ана үстергән аны. Күп вакытта э, кызын алып, кулланып, кем әйтмешли, Анда инде балага узгач, мәсәлән, киләләр инде шулай бит. Ярар, кызыңны бирәсеңме соң инде дип. Теге мулла куша да, сора инде, сора, бирәсеңме дип. Кыз сорага киләләр. Соң ул әллә кайчан алган инде, әллә кайчан эшлисен эшләгән инде, булган бит инде ха. Аны ха нәрсә сорыйсың инде. Ну, теге формальность инде алар бөтенесе, күз буяу. Ну, кызганычка каршы, ул шәригатьчә күп вакытта эшләнми, чөнки шәригать буенча, әгәр дә егет бер кызга күзе төшкән икән, иң беренче ул аның белән танышыр өчен әтисеннән рөхсәт сорарга тиеш. Чөнки аның хуҗасы бар. Аның әти-әнисенең хәер-фатихасы бар. Ну, кызлар да инде хәзер шундый, нишлисең, тәрбия алган. Әти-әнинең ни сүзе сүз түгел. Шуңа күрә ул замананың проблемасы инде. Менә кол ана үзенең хуҗасын тудырыр дигән әйбер бар инде. Кызганыч, без аны күрәбез көн саен. Әй, Алла сакласын, теге кибеттән алынган штаны ярамаса кызыңа, күлмәк ярамаса, башың бетә инде. Әйе. Тагын чабасың, тагын чабасың. Ул алай булырга тиеш түгел. Әти-әни ул, әйтәм бит, менә сәхабәләр беркайчан да атка утырып әти-әни белән сөйләшмәгән, икенчедән, күзне беркайчан да әти-әнигә күтәрмәгәннәр. Әти әнинең күзенә карау ул ниндидер оят эш саналган. Ничек инде син күзеңне күтәрәсең? Монда кул күтәрү, тавыш күтәрү бөтенләй бармый сүз. Һәм ничек караганнар дип сорагач, менә килә бит, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, «Фәлә тәкул ләһума уффин вә лә тәнһәрһума», ата-анаңа уф дип тә әйтмә һәм аларга тавыш күтәрмә дигәнне ничек булды дигәч, ничек булырга тиешсең дип сорагач, инде сәхабәләр, табигыйннар заманында галимнәрдән гаепле кол Явыз хуҗа каршында ничек тора, шулай булырга тиеш, дип әйтте. Ягъни гаепле кол. Ниндидер гаебе булган, урлап эләккән монда, нәрсәдер, явыз хуҗа каршында тора. Явыз хуҗа нишләтергә мөмкин аны? Может, кем әйтмешли, и казнить, и помиловать. Шулай бит инде. Һәм ул аның рәхим шәфкатен көтеп торган менә шулай. Менә шуның кебек әти-әни булган дәрәҗәле. Шундый заманнар булган, җәмәгать. Әйе, хәзер инде ата-ана баласының күзенә карап яши. Ачуланмасын инде, берүк, берүк, берүк нитмәсен инде дип. Һәм икенчесе, ялан тәпиле, ялан аяклы сарык көтүчеләре. Ярышырлар ди, нәрсә? Олы биналар, биек биналар. Моның турында икенче хәдис килә. Ибн Габбас радиаллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән: Кайчан син ди үз хуҗасын тапкан кол хатынны күрсәң ди, һәм һәм сарык көтүчеләрен биек-биек йортларны, биналарны төзүдә үзара ярышуларын күрсәң, ди, һәм ничек итеп хәерчеләр, кешеләр белән идарә итүне күрсәң, менә бу кыямәтнең сәгате булыр, ди. Ягъни монда өч әйбер әйтә инде. Кол хатыннар хуҗаларын тудыруны күрсәң, сарык көтүчеләре биек-биек биналарны төзүдә үзара ярышканнарны күрсәң һәм хәерчеләр фәкыйрьләр кешеләр белән идарә иткәнне күрсәң, менә бу кыямәт сәгате булыр, ди. Һәм шунда инде сорый Җәбраил галәйһиссәлам, бу икенче риваяте килә хәдиснең, Я Расулалла, ди, ә кем соң болар, ди, ялан тәпиле, ялан тәпиле кем, сарык көтүчеләре кем соң дигәч, пәйгамбәребез һәм ачлар һәм хәерчеләр дигәч, пәйгамбәребез гарәпләр дип әйтә инде. Монда сүз гарәпләр турында бара ди. Чөнки гарәпләр гомергә ялан тәпи йөргән һәм сарык көткәннәр инде далада, шулай бит? Һәм бер көнне Аллаһ Тәгалә инде нефть биргәндә, шул ук, мәсәлән, Эмиратны алсаң, әле алар 40 ел элек бит инде чүлдә дөя көтеп, сарык көтеп йөргәннәр, шулай бит? И нәрсә эшләргә тотындылар сразу? Ниләр? Небоскреблар һәм инде әнә ничә Буруч Халифамы? Бер километрлы, 900 ничә метрлы бина салып, Гиннесска керделәр. Аннары соң инде шул ук Мәккәдә салып куйдылар, узыша-узыша. 650 метр. Бит инде менә Мәккәдә бар бит, ни, Кәгъбатулла каршында. Гостиница ул 650 метр. 650 метр. Урын бар микән тегендә? Урын. 650 метр. Аннан соң Ар-Риядта сала башладылар инде. Ну, аларга ияреп инде ниләр генә түгел, ялан тәпиле ниләр генә түгел, кытайлар да керештеләр инде. Кытайлар белмим, ялан тәпи йөрде микән алар. Әйе. Менә шуңа күрә кайчандыр сарык көтеп йөргәннәргә Аллаһ бирде нефть, һәм алар тотындылар бер-берсен нишләргә? Инде узарга тырышырга тотындылар. Менә пәйгамбәребез әйтә инде, шушылар килер ди. Килдеме? Килде, ие. Килде. Бу без сезнең белән как раз нәрсәне үтәбез? Булган каба һәм кабатлана торган. Кабатлана торган. Ә бу ни буенча, мәсәлән, Риза Фахретдин әйтә, мәсәлән, хәерче идарә итә башлар халык белән, яки килә бит ни, э, шул э, кол хатын хуҗасын тудырыр дигән. Мәсәлән, гади фәкыйрь булган кешеләр дә үсеп, мәсәлән, кешеләр белән идарә итә башларга мөмкиннәр. Хәтта Риза Фахретдин әйтә бит, мәсәлән, аны, аны безнең ил турында әйтә инде, 100 ел элек язган бит. Мәсәлән, әгәр дә без чит илләрдә, Европа, Америкаларда зур-зур байларны карасак, ди, аларның ди ул байлыкларын әтиләре җыя башлаган ди. Ә болар шуны мирас итеп алган ди. Ә аларның әтиләренең байлыкларын бабайла, бабалары җыя башлаган ди. Һәм шуңа күрә алар ди нәселдән нәселгә баеп килеп бүген шундый дәрәҗәгә ирешкәннәр ди. Ә без шундый илдә яшибез ди. Монда теләсә кайсы хәерче, фәкыйрь ул бер көнне бай булырга мөмкин ди. Менә ул башка илдә юк андый әйбер дип әйтә инде. Ягъни безнең илдә э, байлык аяк астында. Ягъни хәерченең баласы ул арадан иң бай булырга мөмкин. Һәм ул чыннан да безгә туры килә инде. Мәсәлән, әгәр дә алсаң, элеккеге байларны, чит илдәге, мәсәлән, зур заводлар анда, Форд заводлары, башкалар, аларга бит инде ул килгән, шулай бит, нәселдән нәселгә. Ә бездә инде башка төрле тизрәк була инде. Алга таба. Э, башка милләтләр, башка халыклар мөселман халыкларына э, ябырылырлар дигән инде. Ябырылырлар дигән. Э, бу да кыямәт галәмәте булып тора. Сәүбән радияллаһу анху тапшыра. Бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, шундый көннәр якынаеп киләләр дигән, шундый көннәр якынаеп киләләр дигән, э, башка халыклар сезнең өстегезгә ябырылырлар, э, ач хайваннар ризыкка ташланган кебек ди. Менә ач хайваннар ризыкка ничек ташланса, башка халыклар сезгә, сезнең өстегезгә шулай ябырылырлар ди. Шуннан соң бер сахаба сорау бирә, ә ул заманнарда Без шулай әз булырбызмыни ди. Чөнки пәйгамбәребез вакытында бит инде көч була, куәт була, алар күз алдына китерә алмыйлар. Ничек инде безгә бөтен халык ябырыла дип. Һәм сорый инде, без шулай әз булырбызмыни ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, юк ди, сез бик күп булырсыз, ләкин сез ди агымнан агып барган э, чүп кебек булырсыз ди. Менә суда э, нидән менә бар бит инде бәләкәй чакта шарлавыкка су салаек бит, ә чүп ыргыта идек, шулай бит инде йөзеп бара. Менә шул агымнан э, йөзеп барган чүп кебек булырсыз ди. Чүп кебек булырсыз ди һәм Аллаһ ди, сез үзегез зәгыйфь булгач, Аллаһ сезнең дошманнарыгыздан сезгә карата хөрмәтне һәм сездән куркып торуны Алыр ди, алыр ди. Ә сезнең йөрәкләрегезгә ваһн дип килә инде, зәгыйфьлек салыр ди, зәгыйфьлек салыр ди. Һәм инде пәйгамбәребездән сорыйлар, ә нинди зәгыйфьлек соң ул ди? Слабость инде, нинди зәгыйфьлек? Пәйгамбәребез әйтә, бу дөньяны артык сөю ди һәм үлем, үлемнән курку ди. Ягъни, ягъни дөнья колы булу инде. Дөнья кеше күп, мөселманнар күп, ә бөтенесе дөнья куачак инде. Дөнья куачак, үз үз мәнфәгатен генә кайгыртачак ди һәм үлем турында уйламаячак, фикерләмәячәк ди. Бу кешенең зәгыйфьлеге шул булыр ди инде. Бу Абу Дауд, Имам Ахмад риваятләрендә килә. Монда инде без күрәбез, менә бүген инде хәтта кайвакыт безне гаепләргә тырышсалар да, Экстремизм, терроризм да, ну, тарих безгә икенчесен күрсәтә инде. Шулай бит? Мәсәлән, күпме крестовый походлар булды, күпме мөселман өммәтләрен кырдылар, һәлак иттеләр, әйе. Э, көчләп чукындыру инде ул безнең халыкта да булмады түгел. 500 ел буе чукындырырга тырыштылар. Шулай бит инде? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде бу нәрсәләрне э, әйтте инде. Әйтте бу нәрсәләрнең киләсен әйтте. Шуңа күрә э, күпме э, ислам тарих хәтта тарихи ягыннан ислам җирлекләре булган җирләр басылып алынып, инде башка э, кешеләр алдылар. Шуңа күрә ислам өммәте ул инде зәгыйфь булыр, ләкин әз булу сәбәпле түгел. Мөселманнар күп булырлар, әмма нәрсә? Алар чүп кебек булырлар инде, ди. Теге агымнан барган чүп кебек булырлар, ди. Ягъни аларның күплекләре аларга ярдәм итмәс, ди. Чөнки алар авыру булырлар, ди. Чир. Нинди чир? Дөньяны артык сөю һәм инде үлемнән, ахирәттән читләшү инде. Шуңа күрә дөнья инде, дөнья. Ничего личного, только бизнес. Шулай бит? Әйе, бөтен кешегә акча кирәк, бөтен кешегә мал кирәк. Хәтта бүген дә карасак, ике кеше йөри мәчеткә бергә, намаз укып, дәрестә бергә, шул кадәр тату, шул кадәр дус. Әйе, Алла сакласын, каядыр бизнеста, каядыр эштә пересекаться итсәләр, ә? Бер-берсенең юлын кисеп чыксалар, все бетте, дошман. Моннан да кабахәт, моннан да начар кеше юк. Пока син аның дөньясына тимисең, син әйбәт. Ул синең дөньяңа тими, ул әйбәт. Шулай бит инде? Но инде бер-береңнең дөньясына керсәң, баш бетте инде. Все, дошман. Монда уже казыйлар да ярдәм итә алмый, мөфтиләр дә, хәзрәтләр дә ярдәм итә алмый. Ни өчен? Нәфсе. Нәфескә керде. Шулай бит? Главный нәфескә тимә. Нәфескә тисәң баш бетә инде. Ну, бүген безнең шундый хәл инде. Бүген безнең шундый хәл. Менә күрәбез, күпме егетләр шулай мәчеттә, намазда, гыйбадәттә дус булып, тату булып йөриләр, пока э, нәрсә, бер-берсенең каядыр бизнеста, нидә юлын кисеп чыкканчы. Вот аннан китә дошманлык инде. Ну, нишлисең? Дөнья. Главный минем дөньяга тимә. Шулай бит инде, ул менә, мәсәлән, теге ни кебек инде, хатынын бик яраткан ир кебек инде. Мәсәлән, бөтенесенә бәйләнеп йөри бит, әйе, минем хатынга син карадың, син аңа сүз әйттең, елмайдың дип. Вот дөньяга шулкадәр без ябышкан, Алла сакласын, безнең дөньябызга берәрсе кулын сузса, все бетте инде, бу безнең өчен дошман. Без бит дөнья өчен сугышабыз инде. Хәтта дөнья күләм сугышлар нәрсә өчен бара? Аллаһы Тәгалә моңа нефтьне күбрәк биргән, моңа бирмәгән. Вот бу нишли? Э, туктале, менә мин аның нефтен үземә алам ди, мәсәлән. Шулай бит инде. Аллаһ моңа газ биргән, моңа бирмәгән. Аллаһ моңа алтын биргән, моңа бирмәгән. И вот дөнья, дөнья өчен сугышабыз. Пәйгамбәребез әйтә бит, аны без булыр микән ул? Без алга таба булыр ул. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән э, алтын тау чыгыр дип килә бит. Ефрат елгасыннан Аллаһ Тәгалә алтын тау чыгарыр ди, һәм бөтен кеше ябырылыр ди шул алтынны алырга ди. 100 кешенең 99 үләчәк ди. Берсе генә исән калачак ди. Һәм бөтен кеше моны беләчәк ди. Пәйгамбәребезнең бу әйтеп калдырган сүзен бөтен кеше беләчәк ди, ләкин бөтен кеше нәрсә дип әйтәчәк? Теге исән кала торган мин булачакмын ди. То есть кеше нишләячәк? Кешенең күзе күрми, колагы ишетми, башы фикере уйламый. Ни өчен? Чөнки алтын тау күргән. Шулай бит? Алтын тау күргән. Әйе. Әле аның икенчесе бар. Аллаһ Тәгалә әмер бирер җиргә ди, үз куенындагы бөтен алтынны чыгарырга э, тышка ди. Һәм кешеләр җир өстеннән барганда ди, җир өстендә алтын колонналар ятачак ди. Менә дворецлар бар бит, элеккеге борынгы цивилизацияләрнең алтын колонналар, зур менә дворец колонналары, шулар җир өстендә ятачак ди. Һәм алтынның бәясе туфрак бәясендә булачак ди. Ул балчык кебек була. Менә беркем дә бит, а, балчык дип сикерми. Шунда ди, кеше әйтәчәк ди, кара, мин шуның өчен гомеремне бетердеммени дип әйтәчәк ди. Ягъни, э, хәтта кулы киселгән кеше ди, урлаган өчен, алтынны урлап киселгән, ул әйтәчәк ди, шуның өчен кулсыз калдыммыни мин дип әйтәчәк ди. Менә шуңа күрә әле күрәселәр алда, ну без иншалла ансыз аныңчы яшәмәсбез инде. Әйе. Шуңа күрә ул э, ни булачак инде. Теге менә шул дөнья өчен ябырыла. Һәм сорау куела инде, галимнәр әйтәләр, ни өчен? Ни өчен башка өммәтләр мөселманнарга каршы ябырылачаклар һәм монда инде әйтелә, бердәмлек бетәчәк дип, дуслык бетәчәк дип. Ягъни мөселман мөселманга каршы дошман чыгачак, шуның сәбәпле ди. Һәм менә монда Сәүбән радиаллаһу анху әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә әйтте, дөреслектә мин ди Аллаһ Тәгаләгә дога кылып ялвардым ди, сорадым ди, Раббым минем өммәтемә ачлык бирмә дип әйттем ди. Ягъни фәкыйрьлек, ачлык бирмә дип әйттем ди. Чөнки ачлык килсә минем өммәтем үлеп бетәчәк дип әйттем ди. Раббым бирмә өммәтемә ачлык дип әйттем ди. Һәм шулай ук э, сорадым ди, Раббым өммәтемә тыштан дошман бирмә дип әйттем ди. Чөнки тыштан килгән дошман өммәтемне э, хәләк итәчәк дип әйттем ди. Һәм минем догама Раббым җавап бирде ди. Эй Мухаммед дип әйтте ди. Әгәр мин бер әйберне карар кылган булсам, решать иткән булсам, ул нәрсә бүтән үзгәрмәс дип әйтте ди. Әйт, дип әйтте ди. Ягъни Аллаһ әмере килгән икән, ул үзгәрми ди. Мин сиңа шушы нәрсәне бирәм дип әйтте ди. Мин синең өммәтеңә, өммәтеңне бөтенләй хәләк итүче ачлык бирмәячәкмен дип әйтте ди. Ягъни пәйгамбәребезнең өммәте ачтан үлмәячәк. Һәм мин синең өммәтеңә тыштан өммәтеңне килеп хәләк итүче дошман бирмим дип әйтте ди. Аллаһ догасын кабул иттеме? Итте. Хәтта башка өммәтләр килеп, синең өммәтеңне юкка чыгарырга теләсәләр дә, алар моны эшли алмаслар ди. Ләкин Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтте ди, бер мөселманнар җыелышып икенче мөселманнарны һәлак итерләр ди. Берсен берсе. Әйе. Менә шуңа күрә хәтта хәтта без бит инде вакыйгаларга карасак та, мәсәлән, шул ук Сирияне алсак та, кем керде Сириягә? Беренче, мөселман кешесе. Ла илаха иллаллах байрагын тотып, кара төскә буялган. Шулаймы? Шуның белән керделәр. Алар бит килмәделәр ниндидер атеистик илгә. Мәсәлән, э, сүгенсәләр дә, без Израильгә барабыз, без Россиягә бар. Алар куркалар. Инде Алла сакласын, кирәкми берсе дә армиядән, нидән. Алар килделәр, хәерче, фәкыйрь Ирак авылларына керделәр. Шулай бит инде. Алар керделәр Сириянең авылларына, намаз укый торган, э, азан әйтә торган, дин тота торган. Шулай бит инде. Менә бер үзләрен мөселман дип әйтүчеләр, менә без аларны хавариҗлар дип әйтәбез. Ну, болай карасаң, бандитлар инде. Әй, наемниклар. Алар килеп керделәр мөселман өммәтенә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә миңа җавап бирде ди. Бөтен өммәтеңне һәлак итүче ачлыкны бирмим, өммәтеңне һәлак итүче дошманны тыштан бирмим. Хәтта тыштан җыелсалар да сезгә тия алмаслар ди. Ләкин бер мөселман икенче мөселманны. Аның гакыйдәсе икенче. Ул намазны икенче төрле укый. Ул фәлән мәзхәбтән, значит, ул нәрсә? Дошман. Шулай бит инде. Шулай иттереп, нәрсә? Э, бер-берсен, э, хәтта бер-берсен һәлак итеп, бер-берсен әсирлеккә алырлар ди. Пленга алырлар дип килә инде. Бу Сахих Муслимда килә. Шуңа күрә өммәтнең, әлбәттә, куәте бердәмлектә. Өммәтнең куәте татулыкта, татулыкта. Ләкин ни өчен башка өммәтләр киләләр юкка чыгарырга инде мөселман өммәтен, чөнки нәрсә? Аларда бердәмлек юк. Ничә ел Ирак белән Иран сугышты? Шулай бит инде. Әй, менә хәзер күрәбез күпме сугышлар, күпме революцияләр, Египетта граждан сугышы, тегендә Сириядә гражданнар сугышы. Ә күп вакытта нәрсә? Гарәп белән гарәп, мөселман белән мөселман үтергәндә, ә ике яктан да дирижерлар кемнәр? Башка милләтләр, башка өммәтләр. Шулай бит инде. Әйе. Менә шуңа күрә бу бердәмлек, татулык булмаганга күрә. Алга таба. Ә, байлыкның артуы. Байлыкның артуы. Шулай ук кыямәт галәмәте булып тора. кешеләрнең байлыклары арту. Ну, моның турында инде күп хәдисләр бар. Хәтта бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм килеп кергәч, күрде бит инде сахабәләрнең җыелышып фәкыйрьлек турында сөйләгәннәрен. Шуннан Пәйгамбәребез әйтте, әллә фәкыйрьлектән куркасызмы диде. Хәерчелектән. Менә ул бит инде элек-электән кеше нәрсәдән курыккан? Хәерче булудан курыккан. Шулай бит? Ни өчен кеше курка хәерчелектән? Э, кеше бер нигъмәтне алгач, аның нәфсе ул нигъмәтне кабул итә минеке дип. Аны оныта, кем биргәнне. Шулай бит инде. Һәм ул нәфескә бу нигъмәт белән аерылу авыр. Ул аны бирәсе килми. Мәсәлән, бу кешенең шәхсияте, это личность человека. Ул аның сыйфаты. Аллаһ Тәгалә биргән аны безгә. Бу безгә сынау буларак та, һәм ул безгә нәрсәдәдер кирәк тә, файдалы да. Мәсәлән, э, шушы әйберне өйрәнеп, шайтан кешене алдады. Иблис. Ничек? Аллаһ Тәгалә шайтанны рәхмәтеннән сөрде, Адәмгә сәҗдә кылмаган өчен, ә Адәм белән Хаваны кая урнаштырды? Оҗмахка. Шайтанның хәле нинди? Адәм белән Хаваныкы нинди? Шулай бит инде. Шайтан ни өчен власть булды? Чөнки ул кыямәткә кадәр вакыт сорады. Шулай бит? Отсрочка сорады, Аллаһ әйтте, кыямәткә кадәр мин сиңа бирәм вакыт диде. Ярар. Шайтан өйрәнде Адәмне. Һәм үзенә сорау бирде, ничек итеп Оҗмахтан чыгарырга. Иң беренче сорау, кем аны чыгара ала? Кем кертте, шул чыгара. Шулаймы? Димәк, Аллаһ кына чыгара ала җәннәттән. Икенче сорау, ничек итеп Аллаһ Тәгаләне чыгарттырырга Адәм белән Хаваны җәннәттән? Аллаһның ачуын китерергә кирәк. Ничек итеп Аллаһның ачуын китерергә? Аллаһка каршы чыгарырга кирәк. Шулаймы? Все, икенче сорауга җавап булды. Хәзер ничек итеп Адәм белән Хаваны Аллаһка каршы борырга. Җәннәттә бөтен әйбер рөхсәт ителгән, бер генә әйбер тыелган. Нәрсә? Бу агачның җимешенә тимәгез, диде. Бөтен җимешләр бар. Тамагы ач булганга ашамады бит ул аны. Шулай бит? Ач булганга ул җимешне ашамады. Җәннәттә ачлык дигән төшенчә юк. Җәннәттә ачлык юк. Җәннәттә ризык бар, җәннәттә җимешләр бар, ләкин кеше ул җимешне ашый, суны эчә тәмле булганга, ач булганга түгел. Шуңа күрә Адәм җәннәттәге җимешне ашады, ач булганга түгел. Проблема нәрсәдә? Адәм җәннәтне күрде. Җәннәттәге җимешләрне күрде. Җәннәттәге рәхәтлекне күрде. Һәм Иблис аны өйрәнде дә аңлады. Адәм җәннәтне тойганнан соң, тойганнан соң, аның өчен бу җәннәтне югалту, ә? Ул бик начар иде. Ярамый моны югалтырга. Шуңа күрә Коръәндә нәрсә дип килә? Һәм хәдисләрдә нәрсә дип килә? Ул аны ничек алдады? Ул әйтте: Бу мәңгелек җимеш диде. Это плод вечности диде. Ягъни нәрсә дигән сүз? Бу җимешне ашасаң, гарантия сиңа, син монда мәңге калачаксың. То есть ул нәрсә эшләде? Аның гөнаһасы нәрсәдә булды? Ул Аллаһка доверять итмәде. Шулаймы? Аның гөнаһасы нәрсәдә булды? Аллаһ Тәгалә әйтте, Ашагыз, эчегез, булыгыз оҗмахта, ләкин бу җимешкә тимәгез, диде. Ә шайтан әйтте, Ә син беләсеңме, нигә Аллаһ бу җимешкә тимәскә кушты? Нигә? Кызык бит инде. Без дә кайвакыт сорыйбыз бит, ә нигә Аллаһ тыйган моны, ә нигә Аллаһ тыйган моны? Аллаһ, Аллаһ тыйган икән, аның хикмәте бар. Бу шайтан әйтте, бу бит ди мәңгелек җимеше ди. Син моны ашасаң, бу сиңа гарантия. Син җәннәттә мәңге калачаксың. И вот монда нәрсә? Ул не устоял. Перед соблазном. Чөнки аңа гарантия кирәк. Аллаһның доверие җитмәде. Һәм ашады. Һәм нишләде? Аллаһ аны куып чыгарды җәннәттән. Әйе. Менә шуның белән алдады. Вот кешенең табигате ни өчен, мәсәлән, кешегә властьны биргәндә Ул кайвакыт кирәк түгел дип ала, кире алганда бирми. Даже авылда кайвакыт хәзрәтләрне куябыз. Э, юк, юк, кирәкми, кирәкми, ди, әнә теләсә кемне куегыз, мин мулла түгел, ди. Бер өч елдан менә хәзрәт, яшь хәзрәт бар иде, может, шуны куербыз инде дигәч, юк, ди, миннән дә әйбәт хәзрәт юк монда, ди. Куйганда куеп булмый, алганда алып булмый. Ни өчен? Бу мисал инде, теге хәерче үзеннән көлер, ди, хәзрәт, теге хәзрәт хәзрәттән итә. Ләкин Хикмәт нәрсәдә? Нәфеснең бирәсе килми. Хәтта шул ук э, тормышта да нигә безгә авыр э, якыннарны э, югалту, нигә безгә авыр, мәсәлән, Алла сакласын, бала кайгысы. Чөнки без аны онытабыз, Аллаһ биргәнне. Кемгәдер бирмәгән, ул сиңа биргән. Аллаһ сиңа бирде дә, аны кире алды. Ләкин алай түгел. Юк, юк, мин килешмим моның белән. Юк, менә ул минеке. Бу минеке, бу минеке. Мин беркемгә бирмим аны. Менә шуңа күрә мал да шулай. Мал да шулай. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуңа күрә әйтте, сез фәкыйрьлектән куркасызмы әллә, диде. Чөнки кеше элек-электән курыккан хәерчелектән. Кеше өчен иң курыккан әйбер, менә бүген минем табыным мул, ә иртәгә? Ә менә кайбер кешенең шул хәтле акчасы күп, ул аның өч гомеренә җитәр иде ашарга. Теге ашап кына, йоклап кына яшәсә дә, ул аның өч гомеренә җитә. Ләкин ул куркып үлә шуның өчен. Ул менә шуның өчен кайгыра. Кайбер кешегә, э, теге безнең бер апа бар иде Чаллыда укыганда. Э, алар бер ике апа инде, ниләр, туганнар инде. Э, берсе аның базарда сата иде. Икесе дә инде 70-тән өстә. Берсе доллар күтәрелсә, тегеңә шалтырата иде. Ишеттеңме, доллар күтәрелгән менә ди, мин ди доллар алырга өлгермәдем ди. Икесе дә намазда инде аның. Тегесе аптырый инде, нигә кирәк соң сиңа доллар, күпме гомерең калган инде ди. Әйе, шуның кебек менә кешенең нәрсә? Ул э, нәфес дигән әйбер кешене йөртә. Йөртә. Һәм менә шуңа күрә кеше курка. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Мин сезнең өчен фәкыйрьлектән курыкмыйм ди. Ләкин мин куркам ди. Тиздән дөнья ди, Сезнең өстегезгә койма яңгыр булып явачак, ди. Ягъни, коеп явачак, кайбер районнарда ишеп явачак, ди. Яңгыр, ди. Һәм сезнең арагыздан, ди, туры юлдан баручы да шушы дөньяга алданып, туры юлдан азачак, ди. Ягъни, пәйгамбәребез әйтә, мин, ди, курыкмыйм фәкыйрь булырсыз, дип. Мин куркам, сезне байлык бозачак, ди. Хәерчелек бозмаячак сезне, ди. Фәкыйрьлек хак юлдан бозачак сезне, ди. Һәм арагыздан туры юлдан баручы да нәрсә? Туры юлдан Азачак ди. Шуңа күрә кыямәт галәмәте булып тора байлыкның артуы. Һәм пәйгамбәребез әйтә, хәтта нәрсә ди? 100 динар ди. Нәрсә ул 100 динар? Пәйгамбәребез вакытында ике төрле монета булды. Динар, алтын монета һәм дирхәм булды, серебро. Динар һәм э, дирхәм. Кешегә ди 100 динар садака алып килерләр ди. Ләкин ул аны әсенеп алмас ди. 100 динар ул бик күп акча ул. Бик күп акча ул. Аның аңа бик күп әйбер алырга була. Ләкин шул кадәр кешедә байлык күп булачак, хәтта 100 э, динар күтәреп килсәләр дә ул аны алмас ди. Һәм бай ди, тилмереп йөриячәк, кемгә моны бирим микән дип ди. Пәйгамбәр саллаллаху әйтә Ауф ибн Маликкә, алты нәрсә ди, дөнья беткәнче киләчәк ди. Алты нәрсә дөнья беткәнче киләчәк ди. Шуның берсе Җир өстендә шул кадәр байлык артыр, ди, хәтта 100 динар фәкыйрьгә садака биреп, фәкыйрь аннан разый калмас, ди. Эй, миңа йөзне генә бирде, дип әйтәчәген. Ягъни, э, разый калмас, ди. Бу Имам Бухари риваятендә килә. Абу Хурайра радиаллаһу анху тапшыра, икенче хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтте, бусы Сахих Муслимда килә. Кыямәт җитәр алдыннан, ди, Сезнең мал-мөлкәтегез шулкадәр артыр, ди, хәтта бай кеше, садакамны кем алыр микән дип, җир буйлап эзләп йөрер, ди, һәм садака алучыны тапмас, ди. Садака алучыны тапмас, ди. Ягъни, садака алучыга килгәч тә, юк, миңа кирәк түгел, дип әйтер, ди, ансы да, ди. Әйе. Ягъни, менә ул бит инде, мәсәлән, син э, байлыгың арткан икән, нисаптан, нисапка җиткән икән, син елга бер фарыз садакаңны бирергә тиеш. Шулай бит инде? Зәкят. Син аны бирмәсәң, син гөнаһлы буласың. Хәзер байга нишләргә кирәк? Садакасын бирергә кирәк. Ә садаканы бит анда бит язылган кемнәргә генә бирергә. Ул эзләп йөриячәк. Эзләп йөриячәк. Кемгә бирим микән дип. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтә, бу Сахих Муслимда килә, садакагызны биреп калыгыз ди. Чөнки шундый көннәр килер ди. Кеше садакасын күтәреп, алтын белән садака бирер һәм садакасын күтәреп җир буйлап тәкъдим итеп йөрер, ди. Шуннан аңа әйтерләр, ди, шундый бер җирдә бер фәкыйрь бар икән, дип, ди. Ул садакаңны алыр, дип әйтерләр, ди. Ул сөенеп шуңа китер, ди. Шуннан соң тегесе әйтер, ди, менә кичә алып килгән булсаң, мин синең садакаңны алган булыр идем, ләкин бүген миңа синең садакаң кирәк түгел инде, дип әйтер, ди. Ягъни аңа кемдер өлгергән инде бирегә. Шулай бит? Ягъни шундый заманалар килер ди. Садака алды, садака бирегә түгел, алырга кеше таба алмый йөриләр ди. Бу Сахих Муслимда килә. Менә моны галимнәр бу хадисне куялар тарихка һәм әйтәләр, бу тарихта уже булды ди. Бу замана булды ди э, Гомәр ибн Габделгазиз вакытында. Аллаһ Тәгалә шушы мөселман хәлифәлеген Гомәр ибн Габделгазизгә биргәннән соң, Аллаһ шул кадәр бәрәкәт бирә, шул кадәр уңыш күбәя. Хәтта э, Ибн Каимның бер китабында килә ул Әд-дәва дәва дигән. Болезнь и исцеление дип атала, русча китап бар ул, кем тели укып карый аласыз. Шунда әйтә, э, табалар бер ни ди? Э, төенчек ди. Төенчек. Шушы әмәвиләр вакытыннан инде менә шушы заманнардан калган бер ни инде, клад табалар, клад. Ачалар, электән калган инде яшереп. Һәм шунда бер төенчек була ди. Шул төенчектән чыгардылар бодай ди, бодай. Бар бит инде. Пшеница. Ул бодайның төше ди, бодай бөртеге ди, финик төшеннән зур иде. Финик төшеннән зур иде. Уйлап карагыз, бер бодай. Аның башагы никадәр булган. Һәм шунда хат бар иде. Бу гаделлек заманының уңышы дип ди. Гаделлек заманының уңышы. Ягъни кайчан кешеләр справедливый булган, гадел булган җитәкчеләр, Аллаһ җиргә кирәкми удобрение. Кирәкми хәзерге замандагы кебек күпме ашлама, күпме химикат, күпме ни кертергә. Име? Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте белән үскән шундый бодай, аның бодай бөртеге хөрмә төшеннән зур булган. Бу гаделлек заманының уңышы дип киләсе заман, киләсе буыннарга калдырганнар аны. Табалар шундый бодай. Менә әйтәләр Гомәр ибн Габделгазиз вакытында шулай булган. Һәм э, тарихчылар риваять итеп әйтәләр, Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ди, Гомәр ибн Габделгазиз үлгәнче, ди, ул шундый җәмгыять төзеде, ди, ул шундый җәмгыять төзеде, ди, кеше, ди, безгә зур-зур акчалар күтәреп килә иде, ди, ягъни кая куерга, кемгә бирергә белмичә, ди. Һәм әйтә иде, ди, моны, ди, үзегез теләгән берәр фәкыйрьгә бирегез, дип әйтә иде, ди. Менә калдырып китә иде, ди. Ләкин күпмедер, ничәдер көннән соң, ди, Аның бу акчасын кире үзенә кайтарырга мәҗбүр була идек, ди. Ни өчен? Чөнки ул калдырган акчаны бирергә кеше таба алмый идек, ди. Хәтта карагыз, э, чыгарганнар бит инде гошер. Шулаймы? Уннан бер өлешен. Һәм менә бодай китерә, китерә. Беркемгә кирәкми ипи, бер кеше алтын белән алмый. Какой монда ни? Бодай белән. Шулай бит инде. Гомәр ибн Габдулгазиз әмер чыгара. Нәрсә ди? Тау башларына, сахраларга ясагыз специальный кормушкалар һәм шунда бодайларыгызны, ниләрегезне менгереп салыгыз ди. Мин идара иткән дәүләттә вахши хайваннар да ачка интегергә тиеш түгел ди. Уйлап карагыз, дикий животныйларны ашата башлыйлар аптырагач. Кая куярга белмәгәч ипине. Аллаһ бәрәкәт бирә. Һәм менә шул заман ди, әле без ди акчаны кайтарып бирәек ди, Гомәр ибн Газиз вакытында ди. Аннан соң ул үзе мескен эзләп йөри иде ди, таба алмыйча кемгә бирим микән дип ди. Менә шундый замана килде ди. Ул булды ди, бу замана ди. Бу килә инде тарихта. Ә киләчәктә ул замана киләчәк Имам Мәһди вакытында һәм Гайсә вакытында. Ягъни Гайсә пәйгамбәр безгә бит инде кайвакыт әйтәләр теге балалар Иисус воскрес дип. Без кайвакыт әйтәбез, у нас еще нет дибез. Әйе. Ни өчен? Чөнки Коръәндә әйтелгән, хәдисләрдә килә, дөнья бетер алдыннан Гайсә пәйгамбәр җир өстенә төшәчәк. Һәм Гайсә пәйгамбәр килгәндә, инде Мәһди, имам Мәһди булачак. Алар берләшеп, беләбез инде, Дәҗҗалны үтерәчәк ул, барып, шулай бит инде. Һәм шушы Гайсә галәйһиссәлам, аның турында аерым булачак әле, иншалла. Гайсә пәйгамбәр килгәч, җир өстендә Аллаһ бирәчәк иминлек. Шундый иминлек булачак, хәтта әйтелә, арыслан уйнап йөрер куяннар белән, ди, арысланнар уйнап йөрер шушы кечкенә хайваннар белән, ди, чөнки тамаклары тук булачак. Менә бер елны күрсәттеләрме телевизордан? Бәләкәй кәҗә белән арыслан уйный. О, бөтен дөньядан җыелды. Ни өчен шулай? Чөнки арысланны симергәнче ашатып торалар. Аң ашыйсы килмәсә, ул тими. Песи дә ген тычкан белән уйный. Шулаймы? Шуңа күрә ул тук булганга. Һәм шундый туклык булачак, хәтта арысланнар килеп, нәрсә? Шушы кечкенә хайваннар белән уйнаячак, аларга тимиячәк. Шундый иминлек булачак. Һәм Гомәр ибн Габдулгазиз вакытында да шулай булган. Бүреләр килеп, Бүреләр килеп, сарыклар белән уйнап, көне буе кайтып китә торган булганнар. Ни өчен? Аның ашыйсылары килмәгән. Муллык булган. Муллык булган. Хәтта хайваннар, вахши хайваннарның табигатьләре үзгәргән. Ни өчен? Менә бу Гайсә вакытында шулай булачак. Гайсә вакытында да э, акчаны алырга кеше булмаячак. Ха, безнең ни, намаз бер сәгатькә күчте. Тагын бер 5-6 минут түзәсезме, юкмы? Чыдыегыз бетмәдеме? Ярый сезгә тыңлыйсы гына, миңа сөйләргә кирәк бит әле. Яра, ни? Чөнки бетерик инде. Бетерик бу теманы. Ә, киләсе безнең алдагы ни галәмәт кешеләр дөнья бетер алдыннан туганлык җепләре өзеләчәк, туган туганны күрми башлаячак. Бөтен кеше сәүдә итә башлаячак. Һәм кеше үзе белгән кешеләргә генә сәлам бирәчәк. Башкалар исәнләшмәячәк. Берәрсе белән килешмисезме? Өчесе белән дә килешәсез. Пәйгамбәрбез вакытында болар өчесе дә булмады. Абдулла ибн Мәсгуд тапшыра, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Дөнья бетер алдыннан ди, Да, дөнья бетәсе, бетәсенә күп калмады ди. Карагыз, пәйгамбәребез 1400 ел элек әйткән. Чөнки без сезнең белән әйттек, кешелек белән чагыштырганда, пәйгамбәребез белән ике ара озак түгел. Дөнья бетергә күп калмады ди. Һәм ул э, дөнья бетер алдыннан ди, кешеләр якын кешеләренә генә һәм үзләре белгәннәргә генә сәлам бирерләр ди. Элек, мәсәлән, сахабәләр вакытында кайбер сахабәләр иртә кич базарга бара торган булган. Ни өчен? Бөтен кеше белән исәнләшергә. Чөнки сәлам бирү ул ну принято было. Менә хәзер бар бит әле ул, бары татар авылларында бар әле ул. Кайвакыт татар авылларына барасың, мәсәлән, балалар мәктәптән кайталар. Исәнмесез? Исәнме, абый? Рәхәт менә. Ә шәһәрдә Син кайвакыт күршеңә сәлам бирсәң, Ул сиңа мәзәк итеп карап кереп китә теге. Ярый теге. Борын эченнән здрасте дисә, рәхмәт инде. Менә мин кайвакыт специально подъездда э, исәнләшеп йөрим бөтен кеше белән. Бөтен кеше белән исәнләшеп йөрим, кайбер кеше аптырап куя да, аннан соң, да, здравствуйте. Икенче көнне үзең белән, үзе синең белән исәнләшә, елмаеп. Ну, юк ул бездә, шулай бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шәһәрдә юк кызганычка каршы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, дөнья бетер алдыннан кешеләр яки бик якын кешеләренә генә, яки танышларына гына сәлам бирерләр. Ә бездә әйтергә була әле, үзенә кирәк кешегә генә сәлам бирә дип. Шулай бит? Чөнки син аңа кирәк булмасаң, ул сиңа да күрмичә китә. Әле кичә генә кирәк аңа. Әй, ой, шундый сәлам биреп китте сиңа. Бүген танымаган булып китте. Икенчесе, э, шул кадәр сәүдә артыр ди. Хәтта хатыны иренә сәүдәдә ярдәм итә башлар ди. Такого не было пәйгамбәребез вакытында. Ират семьясын караган, ират сәүдә иткән. Шул кадәр сәүдә артырды, хәтта хатыны иренә сәүдә э, дә э, ярдәм итә башларды. Ну, бездә наоборот инде. Хатын-кыз түзми бит инде ул. Свято место пустым не бывает. Ире ята нидә? Әйе, борчылып диванда. Хатыны семьяны алып бара. Андый да бар. Хәтта хатынын базарга чыгарыр ди, сәүдәдә ярдәм итергә ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә, еш ди, шул кадәр еш булыр ди, туганлык җепләрен өзелү ди. Ягъни туган туганны э, танымый, аралашмый, дус күрми. Э, бар инде андый нәрсә. Бар, хәтта бер җиназага баргач, мин әйтәм, кая соң туганнарыгыз? Юк, мин аларга әйтмәдем ди. Менә әнисе үлгән, чакырмаган теге туганнарын. Әйтмәгән, үзе генә күмә. Ну, акчасы бар. Менә абыстайларга бирдем, алар җуа. Син хәзрәткә акча бирәм дә, син давай җирлә. Мин үзем бармадым, мин кеше җибәрдем. Но аптырадым мин. Ничек инде әйтәм, бу туганың, бу туганың, бу туганың килмимени? Менә туган туганны нитми инде. Әйе. Э, ялган, шахадату зур. Ялган шахадат. Лжесвидетельство. Мәсәлән, казыйга килгәч, судларда свидетельләр алдый башлый. Бу иң зур гөнаһларның берсе. Кайчан казыйда син ялган шәһадәт бирәсең. Булган әйберне булмады дисең, булмаганны булды яки икенче төрле. Э, э, хак шәһадәтне яшерү булыр ди. Дөресен әйтмәячәк свидетельләр. Һәм э, язу, сызу күбәер ди. Язу күбәер ди. Ягъни грамота күбәер инде ди. Пәйгамбәрбез вакытында кеше алай яза белмәде. Шулай бит инде. Бөтен кеше яза белә башлар ди. Ну, күрәбез инде. Имам Ахмад риваятендә килә. Э, шулай ук икенче бер хәдистә Ибн Масгуд тапшыра, кыямәтнең бер галәмәте ди, кешеләр э, үзләре белгәннәргә генә сәлам бирә башларлар ди. Менә бу да шул инде, димме? Бу да шул. Э, икенче бер риваятта Имам Ахмад риваятендә килә, кеше ди, сәлам бирер ди, ни өчен? Аны белгәнгә күрә генә ди. Белмәсә сәлам бирмәс иде ди. Менә бу дагын инде кыямәт галәмәте булып тора. Боларны, болар булды, була һәм булачак инде. Шулай бит? Боларны без көн саен күреп торабыз. Аллаһ Тәгалә үзе хәерлесен кылсын. Шулай ук кешеләргә бәя куелу үзгәрәчәк. Ягъни критерийлар. Ничек итеп кешегә бәя куялар? Ул үзгәрәчәк. Кыямәт алдыннан э, иң каты ялганчыларга бөтен кеше ышаначак. Ә иң дөресен әйтүчене ялганчы диячәкләр. Ялганчы диячәкләр. Ә, Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, шундый заманалар килер ди. Ул заманнарда сезнең кебек булмас инде ди. Ягъни бөтен әйбер сездәге кебек булмас ди. Ягъни башка төрле булыр ди. Ялганчыга шана башларлар ди. Иң дөресен сөйләүчене ялганчы дип гаепләрләр ди. Чиктән ашучыларга, ягъни э, килешүләрне бозучыларга ышанырлар ди. Ә иң ышанычлы кешеләргә ди, иң дөрес кешеләрне ди, аларны ди, э, син килешүне бозасың дип әйтерләр ди. Ягъни син дөрес түгел дип әйтерләр ди. Син дөрес түгел дип әйтерләр ди. Һәм э, пәйгамбәребез әйтә инде, Руайбида дип әйтә, Э, сөйләрләр ди, нәрсә ул Руайбида таралыр дигәч, э, пәйгамбәребез әйтә инде, ул ди иң түбән кешеләр, э, иң түбән кешеләр булыр ди. Алар инде иң-иң теге судьбоносный мәсьәләләрне шулар хәл итерләр ди. Ягъни иң кабахәт, иң түбән. Без узган дәрестә әйттек, кабахәтнең теге иң хасиснең хасиснең улы хасис кешеләр белән идарә итә башлар дигән бар бит. Әйе, бу имам Ахмад ибн Маҗа Хаким риваятләрендә килә инде. Әйе. Ну, чыннан да без күрәбез инде. Ә, иң оста кайвакыт ялганчыларга бөтен кеше ышана, аны дөрес дип әйтә, шулай бит. Ә бәлки ул ихлас күңелдедер, эчкерсездер, ләкин сүзен бәлки аның кебек әйтә алмыйдыр, аңа ышанмыйлар инде, шулай бит? Әйе. ышанмыйлар. Ул нәрсә бар инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул әйбер була диде. Һәм соңгысы. Соңгысы, шуның белән бетерәбез. Э, шулай ук э, сөекле пәйгамбәребез әйтте, гаделсезлек күбәер диде һәм золымлык күбәер диде. Золымлык инде теге бер-береңне кимсетү, рәнҗетү күбәер ди. Әбу Умама радияллаһу анху тапшыра, э, ике төрле кешеләр булыр ди, синфани мин әһлин нар ди. Алар икесе дә җәһәннәм җәһәннәм кешеләре булыр ди. Минем аларны күргәнем юк ди. Минем аларны күргәнем юк, ди. Беренчесе, ди, төркем-төркем кешеләр йөрер, ди. Аларның, ди, алар үз, аларның кулларында ни булыр, ди, теге камчы кебек нәрсә булыр, сыер койрыгына ошаган, ди. Шуның белән алар кешеләрне кыйнарлар, ди. Э, кешеләрне кыйнарлар, ди. Һәм икенчесе, э, киенгән, әмма ялангыч хатын-кызлар булыр, ди. Киенгән, әмма ялангыч, ди. Ягъни, син аңа әйтсәң, син киенмәгән бит дип, ул әйтә, ничек инде мин бит киенгән ди, но бөтен әйбер күренә инде. Ягъни, яки үтә күренмәле, яки инде сыланып торган турында сүз бара. Һәм аларның башлары э, дөя чөе кебек булыр ди. Менә прическа ясыйлар бит инде теге, мондый өскә. Дөя чөе кебек булыр ди. Э, алар ди, җәннәткә керү түгел, хәтта аның исен дә сизмәсләр ди, ә җәннәтнең исе шунда, шунда, шунда кадәр килә ди. Әйе. Менә монда сүз бара инде кеше э, кимсетеп рәнҗетүчеләр турында. Һәм инде сүз бара шушы ни, кыямәт алдыннан хатын-кызларның киенгән, әмма ялангыч булулары. Киләсе дәреснең темасы әлегә әлегә булмаган галәмәтләр. Ягъни киләчәктә булачак кече галәмәтләр дидек, әлегә булмаган. Менә анда чыга инде безнең киләсе дәрескә сөйләшербез, как раз Ефратның алтын тау чыгарулары, бөтенесе бар инде. Субханакаллахума бихамдик, шаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ярый, Аллаһның рәхмәте яусын.